Хайырлы иртә, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Гөлназ Ибрахимова. Бүген 2 август көнне аязучан болытлы һава көн дәвамында урыны белән яшенле яңгыр, җил көньяк, көнбатыштан уртача тизлектә, көндез 19-21 градус җылы. Ә халык сынамышларына күз салсак, августта берничә тапкыр яшен булса, көз озак булыр диелә. Һәм шулай ук 2 август көнне яңгыр яуса, тагын 6 атна тоташ яңгырлы булыр диелгән. Татарстан Республикасы Үзәк сайлау комиссиясе 7-нче чакырылыш Татарстан Дәүләт Советы депутатларын сайлауларда тавыш бирү өчен сайлау бюллетеннәренең рәвешләрен раслады. Сайлаучылар 2 бюллетень ала. Бу катнаш сайлау системасын куллану белән бәйле. Ул тавыш бирүчеләрнең сәяси партияләргә карата да бер мандатлы округта конкрет кандидатларның өстенлеген исәпкә алырга мөмкинлек бирә. 2 бюллетень дә рус һәм татар телләрендә бастырыла. Бердәм Россия автобус марафонын бүген Алексеевск районында көтәләр. Ул Әлки районыннан килә. Анда халык белән очрашу алдыннан Дәүләт Советына депутатлыкка кандидатлар Әлки районы үзәк хастаханәсендә булдылар. Алар капиталь ремонттан соң заманча поликлиниканы бәяләде. Ә Акта яшүсмерләр клубында яшь әлкилеләрнең милли гореф-гадәтләрне һәм мәдәниятне саклап калырга өйрәнүләрен күзәттеләр. Халыкның тәкъдимнәре һәм парламент эшенең өстенлекле юнәлешләре турында сүз алып барылды. Очрашуда Республика балалар клиник хастаханәсенең баш табибы Айрат Зиятдинов, Мәрхәмәт Милосердие хатын-кыз депутатлар берләшмәсе җитәкчесе Алсу Нәбиева һәм Алексеевск Дор строй башлыгы Фуат Вәлиев катнашты. Депутат мандатларын дәгъвалаучылар адресына халыкның мөрәҗәгатьләре яңгырады. Автобус марафонында катнашучылар фикеренчә, Бердәм Россиянең төп өстенлеге кешеләрнең иминлеген кайгырту. Мәрхәмәт Милосердие парламент берлеге махсус хәрби операцияда катнашкан гаиләләргә ярдәм итү мәсьәләсен шушы эш юнәлешендә шушы мәсьәләне хәл итүдә күп эшләр эшли. Безнең хатын-кызларыбыз гуманитар миссиядә да катнаша, үзләре дә яңа территорияларга барып кайталар, Грузнада, гуманитар Грузнада җыялар. Аннары инде мәгариф ягыннан да хатын-кызларга махсус хәрби операцияда хәләл җегетләре катнашкан хатын-кызларга укыту семинарларында оештырабыз без. Казан мэриясе тарафыннан 3-нче тапкыр оештырылучы үз телен бәйгесенең финалы узды. Ул татар телен өйрәнү һәм татар мәдәниятен үстерүгә багышланган. Быел 80ннән артык гариза килгән. Шуларның 17се комиссияга тәкъдим ителгән. Җиңеп чыккан проектларга финанс ярдәме күрсәтелә. Быел приз фонды 2 миллион сум. Ул җиңүчеләр арасында бүленеп бирелә. Җиңгән проектлар ел ахырына кадәр башкарылырга тиеш. Әлеге конкурсның максаты ул да булса татар телен һәм татар мәдәниятен үстерү. Шушы үстерүгә багышланган проектларны эзләү, табу һәм гамәлгә ашыру. Мәсәлән, монда китаплар да булырга мөмкин, концертлар булырга мөмкин, ниндидер чаралар, уеннар татарча. Һәрберсе үз проектын тәкъдим итә. Юнәлешләр төрле. Араларында IT проектлар да бар. Орлов истәбарлары 1943 елда һәлак булган солдат әйберләрен тапшырды. Әлегә кадәр ул хәбәрсез югалган дип санала. Орел истәбарлары Балык Бистәсе районының Олы Елга авылында туган Сейфетдинов Нурулла калдыкларын тапкан. Алар җирле авыл советы, солдат туганнары һәм җирле туган якны өйрәнүчеләр белән элемтәгә керделәр. Солдатның исеме сугышчан хезмәтләре өчен медале номеры буенча тәгаенләнгән. Ул шул медале белән күмелгән. Туганнарына медальләр, мунштук, пычаклар тапшырылды. Геройларыбызны онытмыйбыз. Яшел Үзәннең Дельфин яхта клубында җилкәнле спорт буенча ярышлар узды. Алар махсус хәрби операция барышында хәрби бурычларын үтәгәндә һәлак булган Гафур Шакирҗанов һәм Никита Бахтин истәлекләренә багышлана. Яшь смена аларның якты истәлекләрен хөрмәтли, соңыннан җилкәнле регатада үз осталыгын күрсәтә. 10 ел элек әле малайлар гына булып яхта белән оста идарә иткәннәр һәм җил уңаена юл тотканнар. Мондый мәктәп чын патриотлар Никита Бахтин һәм Гафур Шакирҗановны тәрбияләгән. Ватаныбызны саклаганда махсус хәрби операция зонасында һәлак булганнар хәзер алар истәлегенә Дельфин яхт клубында тәрбияләнүчеләр ярышлар оештырды.
Сегодня нам, мамам, дали возможность. Бүген безгә, әниләргә кайчандыр шөгыльләнгән малайларыбыз, каһарманнарыбыз турындагы истәлекләргә яңадан чумарга мөмкинлек бирделәр. Ул чакта бу ниндидер әһәмияткә ия түгел иде. Хәзер мөһим, әлбәттә. Онытмаулары бик күңелле, барыгызга да бик зур рәхмәт. Таких как Гафур, я не то, что сейчас... Гафур кебекләрне мин хәзер мактыйм дип әйтеп булмый, чөнки илдәге вазгыять белән бәйле. Ә бу чыннан да шулай килеп чыга. Тәрбия бирүнең сирәк очрый торган төре диимме. Без тәрбиялибез аларны дибез. Дөреслекдә алар безне тәрбияли. Җилкәнле спорт Яшел Үзәндә популяр яхт клуб инде 13 ел дәвамында актив үсеш кичерә героик якташларыбыз Гафур һәм Никитага багышланган ярышларда катнашуда бүгенге яшьләргә чын мәгънәсендә мактаулы. Шуның белән алар чыныктыралар һәм үз характерларын формалаштыралар, ышанычлырак булалар, башлаган эшне ахырына кадәр җиткерергә өйрәнәләр. Показать, что вот это вот именно спорт. Шушы спорт ул бүген менә ватанга, ватанпәрвәрлеккә багышланган кешеләрне тудыра һәм үстерә. Хәзер ярышларга катнаша торган кичкенә малайлар һәм кызлар барысын да игътибар белән тыңлады, кызыксынды. Хәзер алар менә шушы ике егет хөрмәтенә ярышларда катнаша. Алар әйләнеп кайтмады, әмма егетләрне онытмыйбыз. Яктычыларга иң кадерлесе ул исем. Хәрбиләрнең туганнары якташларының, спортчыларның, тренерларның ярдәмен тойдылар. Алар өчен фильм карау оештырылды һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Ә геройлар турында истәлек озак яшәсен өчен яхт клубта махсус хәрби операция геройлары Бахтин Никита һәм Шакирҗанов Гафурга багышланган истәлек почмагы ясарга ниятлиләр. Айгөл Гитаулина, Андрей Лопатников, Яшел Үзән районыннан Татарстан яңалыклары өчен. 17 августта Алабуга шәһәрендә җәядән ату буенча Туган Батыр 3-нче Бөтен Россия турниры уза. Ярышларда җәядән ату тәҗрибәсе һәм күнекмәләре булган 16 яшьтән өлкәнрәк ир-атлар һәм хатын-кызлар катнаша. 10-15 яшьлек яшүсмерләр өчен аерым ярышлар үткәрелә. Турнирда Россияның һәм дөньяның барлык почмакларыннан укчылар катнаша. Ярышлар 7 этаптан тора. Җайдак, тездән ату, биатлон, һөҗүм, классик баганадан ату, тизлеккә ату, төрек путасы. Турнир 17 августта сәгать 9-да тарихи урында федераль әһәмияттәге мәдәни мирас объекты булган Алабуга шәһәрчегендә башланып китә. 16 августта килеп 15 сәгатьтән палаткалар шәһәрчегенә урнаша торырга да мөмкин. Хәзерге вакытта турнирда катнашу өчен теркәлү узарга була. Гаризалар 10 августка кадәр мақсат.рф сайтында кабул ителә. Иртәгә Алабугада 17-нче Бөтен Россия спас ярминкәсе уза. Ул 3 көн дәвамында бара. Оештыручылар быел беренче тапкыр яңа форматны сынап карый. Сәүдә рәтләре шәһәрнең тарихи урамнарында җәйләшәк. Бәйрәмдә профессиональ артистларның һәм фольклор коллективларының чыгышлары көтелә. Фестивальнең тагын бер яңалыгы хатын-кызларның кылыч белән эш итү күнекмәләре буенча беренче Бөтен Россия казарла ярышы. Россиянең төрле почмакларыннан 20дән артык катнашучы үзләренең кылыч куллану күнекмәләрен күрсәтә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Имин, уңышлы көннәр телибез.